Румынияга рәхим итегез. Безнең ил турында сез 5 әйбер белергә тиеш. Румыниядә сәлам әйтәсегез килсә, без буна дибез. Бу сыер ите, бәрән дуңгыз ите һәм колбаса формасына төрелгән тәмләткечләр катнашлыгында пешкән вакланган ит. Күпләр Дракула романы өчен илһам чыганагы булганына ышаналар. Румыния НАТОга 2004 елның мартында кушылды. Шуннан бирле без берлек белән горурланабыз.